сәгатьтә хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Эфирда мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезгә бик шәп, бик көчле киләсе чыгарылышымны эшләргә керештем. Бүген без Казан шәһәрендә, Казан Экспо бинасында дусларым, татар эстрада дөньясының бердән-бер иң көчле, иң бөек проектларының берсе, Татар җыры фестиваленең юбилей тантанасына эшләргә килдек без бүген дусларым. Шуңа күрә якынрак килегез, кәефләрегез күтәренке һәм бәйрәмчә булсын. Безне һаман юллар йөртә, офыкларга таба илтә. Бураннарда җыр сузылса, җанга җыла. Юлдаш акта юлдаш булыр, михнәтләрдән саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар җыры. Хөрмәтле дуслар, сер итеп кенә тапшыруы Татар җыры фестиваленең 25 еллык юбилей концертыннан Казаннан репортажны дәвам итә. Минем кулымда дуслар, бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтим әле, альхамдулиллах. Татар җырының сыны, алтын барс сыны кулымда дусларым. Бу инде безнең сыннарыбыз, артистларыбызның чыгышларыннан соң һәрберсенә бүләк ителәчәк, традицион рәвештә бит, һәм инде һәрберсенә диплом, бүләкләр. Иң мөһиме, бүген инде аларны яраткан тамашачылары иң җылы алкышлары белән сәламләп һәм озатып калачаклар. Яшәсен татар җыры! Хөрмәтле дуслар, һәр вакыттагыча сезнең яраткан кадрлар, ул инде сер итеп кенә тапшыруында без сәхнә артының шундый матур мизгелләрен дә күрсәтәбез. Монда эш кайный, ничәмә оештыручы артистларыбыз, аларның командалары, барсы да мәшкилә, барсы да шундый матурлар, яктылар, әзерләр. Менә Иркә дә инде күптәннән шулай үзенең матур, иң зауыклы костюмнарын шулай әзерләп килгән татар җырына. Иркә, хәлләр ничек? Ничәнче кеше, ничәнче артист булып бүген чыгыш ясыйсыз? Беренчедән без бүген миңа шундый дәрәҗәле выступление бирделәр дип әйтим әле. Без бүген гимн җырлыйбыз. Эльмира Калимуллина, Марат Галимов, Айдар абый Галимов һәм инде мин. Без менә Шакур да бар әле. Рэп укыячак бүген, шуңа күрә бик күркәм оркестрга бүген без гимн башкарачакбыз. Әлегә шуны уйлап торам. Казан нуры оркестрына кушылып гимн башкарабыз. Татар җыры гимнын бик дулкынландыргыч момент концертны без ачып җибәрәчәкбез. Һәм инде минем үземнең чыгышым ахырданрак була әле. Икенче бүлектә ялгышмасам шулай бит. Алайса әле без сезгә тагы рәхәтләнеп сөйләшербез. Әлегә инде сезгә без уңышлар телибез. Бу бит сезнең чынлап та сәнгать иҗат тормышыгызда беренче шундый тәҗрибәме? Сез узак репетиция ясарга гомумән шушы чыгыш алдыннан вакыт булдымы соң Иркә бергәләшеп? Мондый профессионаллар янында мин инде репетиция идея ясап килдем әлбәттә. Аларга янына килгәч, алардан калышмаска, менә ничек тә булса калышмаска иде. Үземчә инде мин идея җырлап, машина тыңлап, менә шулай итеп әзерләнеп килдем. Хөрмәтле дуслар, санаулы гына минутлар калып килә Татар җыры фестивале Казан шәһәрендә, Казан Экспо бинасында башланырга. Монда инде минем дә хәтта шундый кайнар ялкынлы докынану хисләре, сөенеч һәм инде әлбәттә бәйрәм хисләрен тантана итә күңелемдә. 5000 тамашачы бүген килеп үзләренең иң яраткан җырчыларының иң яраткан матур хит җырларын тыңлап, ләззәт һәм канәгатьләнү хисләре генә рухи азык алып китерләр дигән ышанычта калам. Мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина дуслар. Татар җыры бәйрәмең белән, юбилеең белән. Хөрмәтле дуслар, бүгенге безнең Татар җыры фестиваленең 25 еллык юбилей тантанасын ачып җибәрәләр инде. Иркә, Айдар Галимов һәм башка безнең шәп Эльвира Калимуллина җырчыларыбыз. Шуңа күрә Айдар абыйның бүген тормышында шундый вакыйга, ул әле Казан шәһәрендә бүген икенче көн үзенең шәхсән концертын да бирә. Шуңа күрә аның чыгышы беренче, аннан соң инде ул үзенең концертын куйра 12 залына ел тотачак. Шуңа күрә Айдар абыйга без менә шулай менә шушындый
оралыкта гына әлбәттә теләкләребезне җиткерәбез, барса да уңышлы булсын, барса да яхшы булсын. Айдар Гани улы, без сезне яратабыз һәм тәүге үзегезнең шушы татар җыры фестивалендә катнашуыгыз белән котлыйбыз. Ничек хәлләрегез, Айдар Гани улы? Бүген сезне шундый үзенчәлекле чыгыш көтә дип ишеттек без, әйме, сез матур иттереп башка безнең артистларыбыз белән гимн башкарасыз икән. Әзерлекләр ничек моңа? Гимн моңа тиклем башкарган бар иде инде, ул мин бит инде хәзер үзегез беләсез, беренче генә ел түгел. Сезне котлыйбыз без әле 25нче тапкыр алтын барс сынын алуыгыз белән. Үзем дә бик ышанып бетмим. 25нче ел тапкыр басып торам икән. Һәм гимн инде, гимнны чыгып ул дулкынландыргыч та, ул җаваплылык та. Шуңа матурга әйтеп башкарып чыгарга алсам беренчедән, аннан инде үземнең чыгыш баштан ук булырга тиеш. Шуңа бераз 25нче тапкыр дулкынланам. Ул бит инде тере кешедә дулкынлану хисләре бар булырга тиеш дип әйтте безгә, хәтта мәрхүм Хәмдүн апа да шулай әйтеп калдырган иде. Димәк, мин әле тередер, ахырсы. Тере һәм инде без әйтеп киткәнек тамашачыларга, сезнең бит үзегезнең шәхсән концертыгыз икенче көн бүген Казан шәһәрендә, анда юл тотасы ала бирсә. Туры менән сәхнәдән йөреп чыгып, мин анда юл тотам һәм барып костюмнан алыштырып сәхнәгә чыгып китәм. Репетициясыз, анда инде репетиция, менә репетициямда була инде. Менә шундый хәлләр. Сезгә уңышлар, җиңеллек телибез. Рәхмәт. Дөнья була төрле хәлләр була. Аңларга кирәк бу ситуацияны, чөнки беләсез бит, 21 декабрьдә була торган татар җыры 8 мартка күчүнең сәбәпләрен аңлыйсыз. Менә шундый заманда яшибез. Аны кабул итәргә кирәк, аның белән килешергә һәм ничектер чыгу юлларын бергә эзләргә кирәк һәм табарга. Юлдашакта юлдаш булыр, михнәтләрдән саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар җыры. Татар халкының ел буена көтелгән вакыйгасы. Татар җыры тантана итә дусларым Казан Экспо бинасында башланып китәлеге мизгелләрдә менә шушындый үзенчәлекле көчле дуэт җыр белән иң көчле җырчылар башкаруында әлбәттә. Изге сәгатьтә хәерле нияттә тагы бер тапкыр бәйрәмең белән татар җыры. 25 еллыгың бүген синең тантана итә. Тагы да 50 еллыгыңны, 100 һәм тагы да күбрәк матур синең юбилейларыңны каршы алырга насыйп булсын һәрбер татар халкына. Татар җыры дөньясында ел сайын зур масштаблар белән узучы халыкара татар җыры эстрада фестиваленә быел 25 ел. Җырлыйда безнең татар җыры. Җырлыйда безнең татар Татар җыры фестиваленең абсолют рекордсмены, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, меңләгән тамашачыларның яраткан җырчысы Галимов Айдар Гани улы үзенең 25нче тапкыр алтын барсынын ала. Бүләкләнә Айдар абый, котлыйбыз сезне шушындый вакыйгагыз белән. Киләчәктә дә әле татар җырының шундый көчле һәм инде иң бөек җырчыларының берсе булып сезгә иҗат итәргә, катнашырга насыйп булсын. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, сөйгеләрем. Кызыл розалар, кызыл розалар, күңелләреңнең кайнар хисләре. Безнең юллар куюларны карап үтәргә кирәк. Безнең юллар куюларны карап үтәргә кирәк. Карап үтәргә кирәк. Җыр белмәгән, җыр сөймәгән безнең Казанда. Хөрмәтле тамашачылар, бу эксклюзив кадр, бу уникаль күренеш. Миңа калса, татар җыры фестивале 25 ел яшәү дәврендә әле мондый яшь талантларга үзенең алтын барсын бүләк итмәгәндер. Ә бүген бу вакыйга тантана итте безнең шушы матур бинабызда, чөнки Наиля Славина 14 яшьлек булса да шушы сынга лаек. Без сине котлыйбыз, Наиля. Беренчедән хәерле кичләр сиңа. Сезгә дә?
Наилә, менә шушы яшеңдә шушы дәрәҗәле дипломны әйбет, сынны алырмын дип уйлаган идеңме? Дулкынландыңмы гомумән бүгенге чыгыш алдыннан? Ох, мин бик дулкынландым, чыгар алдынан аеруча. Ләкин җырлый башлагач, дулкынлану каядыр китте. Наилә, әйт әле, ни өчен син татар телендә җырларга булдың? Ну, ул бит минем туган телем. Җырлап кына калмыйм, мин хәзер җырлар яза да башладым һәм тиздән минем яңа 4нче җырым чыгачак. Ярый, без сине котлыйбыз. Менә тагы да киләсе матур әле тагын күп фестивальләрдә җиңүең, яулауыңны теләп калабыз һәм көтеп калабыз. Наилә Славина булды. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда. Әлегесе мизгелләрдә сәхнәдә Эльмира Калимуллина, Татарстанның атказанган артисты, һәм инде һәрбер номерны дусларым сезгә шулай күрсәтәсе килә, чөнки монда искиткеч югары дәрәҗәдә сәхнә бизәлеше, һәрбер номер шундый бөек профессиональ рәвештә әзерләнгән, зауык, сыйфат, дәрәҗә, татар җыры халыкара фестиваленә хас сыйфатлар. Хөрмәтле тамашачылар, үзенең чираттагы матур шундый алтын барысының яңагына алды безнең яраткан җырчыбыз, Татарстанның халык артисты Эльмира Калимуллина. Без сине котлыйбыз, Эльмира, беренчедән. Хәерле көннәр. Хәерле көннәр, бик зур рәхмәт. Ничәнчесенең сер итеп кенә әйт әле безнең тамашачыларга. 5нче бугай. 5нче. Әйе. 5нче тапкыр катнашуың, димәк, татар җыры халыкара фестивалендәме? Син күңелеңдә ниндидер үзгәрешләр, шушы проектның үсешендә ниндидер үзгәрешләр күрәсеңме? Әлбәттә күрәм. Беренчедән, нинди җырларны сайлыйлар, нинди затлы, нинди безнең динамика хәзер бөтен җырчыларның аранжировкалары буенча да, постановкалар буенча да миңа үземә аларны карарга, күзәтеп барырга бик кызык. Һәм синең инде менә әйт әле, Эльмира, дулкынлану хисләрең, бу бит инде бик масштаблы проект. Бу менә әле 5000 тамашачы шушы безнең Илһам Шакиров концертлар залында. Именно дулкынлану хисләре елдан-ел шушы проект алдына артамы, кәмиме, әллә ничектер баланстамы? Дулкынлану һәр сайын зурая бара. Белмим, бәлки мин үземнең җаваплылыгымны тагын да катырак тоям, сизәм, беләм. Һәм җырдан да бик күп тора инде. Менә бүгенге җыр Эльмир Низамов музыкасына һәм Резеда Габаева сүзләренә шундый йөрәккә кереп, әни турында бөтен тәнне калтырауыклы итә ул. Менә бер секунд да калдырмый. Шуңа күрә мин гел дулкынланам, балансны табырга тырышам, әлбәттә. Әмма дә ләкин кай вакытта эмоциялар инде яулап алалар. Без сезгә уңышлар телибез. Сезнең кебек шундый зауыклы, көчле, моңлы, чын җырчылар эстрадабызда яшәсеннәр, булсыннар. Һәм инде киләсе безнең юбилейларда гына түгел, чираттагы татар җыры фестивальләрендә, әлбәттә, юбилей тантаналарында да сез һәрвакыт үз урыныгызны алып торыгыз. Амин, амин. Бик зур рәхмәт, шулай булсын. Хөрмәтле тамашачылар, татар җыры фестивалендә яңа гына тирләп пешеп һәрвакыттагыча тырышып инде үзенең чыгышын башкарды. Татарстан Республикасының халык Башкортстанның атказанган артисты Филүс Кахиров үзе безнең якташыбыз. Хәерле кичләр, Филүс, беренчедән. Хәерле кич, бик тә хәерле һәм иң алдан әле менә ихластан яз бәйрәме, беренче яз бәйрәме белән тәбрик итәм сине, 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән. Рәхмәт. Күңел тынычлыгы, хатын-кыз бәхете, сәламәтлек. Амин, амин, шулай булсын. Филүс, Безнең тамашачыларыбызны да шулай ук шундый матур күркәм бәйрәм белән үзәл затларыбызны тәбрик итәм. рәхмәт, Филүс, игътибарың өчен. Шулай. Юк, инде хәзер. Менә татар җыры фестивале булса да, хатын-кыз бәхетенә тукталып китәсе килде. Менә шундый уйлар килде әле миңа. Хатын-кыз бәхетле булсын өчен, менә сезнең гаиләдә Эльмираң бәхетле булсын өчен Филүс нинди булырга тиеш? Нинди бар, шундый итеп мине ярата ул.
Менә шуңа күрә бүтән кеше булганым юк иде. Үзем булам да аңа шул артыгы кирәкми. Читтән күзәтеп мин Мин бик әйбәт кеше беләсең. син искиткеч шаян, искиткеч юмор ярата торган юмор хисле, шундый җиңел рәхәт кеше дип уйлыйм. Син тискәре ягыңны белмим хәтта ки. Бар инде ул. Кызасыңмы син? О, кызып китсәм, Яныңда тормас. Хәзер мине Илмира Хәләл Җафетем кызмаска өйрәтте. Син шулай өйрәнүгә тиз буйсынучанмы? Тиз өйрәндеңме? Инде ничә ел бергә бит инде. Гомумән менә Фирдус үзеңнең инде сыйфатларын үзгәртергә сиңа авыр биреләме? Син аларны аңлыйсың менә бу сыйфатымны яхшыртсам, үзгәртсәм яхшырак булыр дип. Һәм шуның үстендә эшли башлыйсың. Һәм ул сиңа ничек бирелә менә? Андый тәҗрибәң бармы? Инде әлбәттә ул бит теге гел уңай яктан гына торган кешеләр булмый. Ул барыбер аның ниндидер бер тискәре яклары була. Шуңа күрә шуның өстендә әлбәттә эшлисең инде. Аны бер никадәр тыясың, чөнки барыбер табигатьтән кеше балансны тотырга тиеш бит инде. Менә шушы балансны тотасың инде. Әлбәттә яхшы яңны камилләштерәсең, тискәре яңны инде аны ничек тә булса теге кысасың дигәндәй. Бүген инде без әлбәттә Татар җыры фестивалендә булгач, менә синең шушы җырларың, синең иҗатың, синең татар җыры сәнгатенә керткән өлешең турында сөйләшеп китәсе килә. Филус, гомумән ничәнчесенең? Үзең шутлаганың бармы татар җыры? Шутлаганым юк, дөресен әйткәндә. Алар инде хәзер өйдә бихисап аның тузаннарын гына сөртеп торабыз дигәндәй. Шуңа күрә Татар җыры фестивалендә катнашу синең өчен, күңелең өчен нәрсә бирә? Ул бит инде бала чактан килгән, менә шушы элек кассеталар чыга иде, шушы татар җыры дип, ул күбесенчә шул пирамидада үтә иде бит инде традицион буенча. Хәзер генә ул Казан Экспога күчте. Элек менә шушы концертны карап, ул бит инде бер никадәр нәтиҗә ясый торган концерт, песня года дисәң дә була инде менә шулай торып. Һәм инде бүгенге көндә шушы фестивальдә катнашу үзе бер шундый зур шатлык, үзе бер бала чакның хыялы тормышка ашу. Dünyasında yüzen Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда тере легенда Идрис Газиев. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, бик матур бәйрәм, бик матур тамашачы, соклангыч шул хәлдә менә бер тын алмыйча әйбит тыңлап утыралар. Аны бар нинди генә зур зал булмасын, аны син сизәсең, күрәсең. Рәхмәт тамашачыга, әлбәттә рәхмәт татар җырына. Идрис абый, искә алыйк әле менә беренче татар җыры. Бүген ул 25 еллыгын билгеләп үтә шушы фестиваль. Беренче татар җырын сез хәтерләмисезме? Бәлки катнашкан да булгансыздыр. 2001, ул икенчесе буладыр инде бит. Камал театрында узды, менә шушында мин катнашып, анда бик шулай җылы кабул иттеләр. Мин барсына әзер мәхәббәттә дигән җырым бар, минем Альбина Имаева музыкасы. Менә бик яратып җырлаган җырларымнан бүгенге көнгә кадәр ул минем репертуарымда. Менә шул җырны анда башкардым, җырладым. Һәм шул вакыттан инде мин чынлап та чын мәгънәсендә бу фестивальгә гашыйк булдым. Менә 25 ел дәвамында ул безнең татар эстрадасына, татар музыкаль сәнгатенә бик зур әйберләр, ачышлар китерде. Чөнки яңа йолдызлар кабынды. Күп җырчылар елдан-ел катнашып, күпләр инде дистәләгән тапкыр бу фестивальдә чыгыш ясап үзләренең үсешен күрсәттеләр, үзләренең репертуарын күрсәттеләр. Бай репертуар, матур репертуар, халык күңеленә кереп ята торган репертуарын күрсәттеләр. Бу әлбәттә бик тә куанычлы хәл. Инде мин форсаттан файдаланып, менә бу татар җыры фестиваль оештыручыларга рәхмәтемне әйтәсем килә. Әлбәттә, татар җырын тамашачысыз күз алдына да китереп булмый. Һәм тамашачыларны да менә бу бүгенге матур юбилей белән чын күңелдән тәбриклисем килә, бәйрәм белән. Bir bulsa heydir idim Koyunlarım sağındır Бу җырны белмәгән, җырламаган татар
Башкорт дөньясында хәзер безнең тамашачылар юктыр инде. Рөстәм Асадуллин үзенең хит җыры белән дуслар яшьлеген Ayınlarım sağındır Şişmelerin şiltir şiltir akkan Sular yıtıra bilgen bulsam Ardından kuvup tutkanım Taşır idim gök yaşligim kutlarım Рөстәм Асадуллин һәр вакыттагыча инде шундый дөррәү алкышларның бүген иң тәмлесен яулады һәм беренче алтын барсынын да әлбәттә ул лаеклы яулады шул яшьлегем җыры белән Рөстәм әйме. Хәерле кичә бәйрәм белән котлыйбыз сезне. Рәхмәт, Роза, рәхмәт, татар җыры, рәхмәт, тамашачым, мине шулай итеп яратып, аңлап, мине тыңлап, минем җырларымны мин бик шатмын сез минем белән булгач. Рөстәм менә башта сез бит инде гадәттәгечә фонограмма түгел инде, минусовка ажырадыгыз үз тавышыгыз белән. Аннан соң инде баян гармон моңына гына кушылып, әйме бу алдан уйланылган име, әллә сценарий буенча шулай бардымы? Ничек әле шул мизгелдә шулай үзегез теләдегезме? Шул мизгелдә менә без уйлап таптык та, шул мизгелдә ул килеп тә чыкты. Да ешнап та дуслар шундый матур күренеш булды. Гармонны гына алды да Рөстәм һәм гармон уйнап, үзе бөтен зал белән җырады бу җырны. Ә менә тамашачыларга әлеге сибезгелә бер куплетны шушы яшьлегемне бүләк итә аласызмы, Рөстәм? Әйтер идем, кайыннарым сагындыра, шишмәләренең шилтер аккан, суларын йотыра белгән булсам. Артымнан куып тутканым, качыр идем кебек яшьлегем утларына. Әфәрин, алкышлар гына бүләк итәсе килә. Рөстәм Асадуллин, котлыйбыз сезне Татар җыры фестивалендагы беренче сыныгыз белән. Беренчесе генә булмасын, әле бик күпләре сезнең матур итеп өегезне бизәп торсын киләчәк елларда ала бирсә. Амин, амин. Бик зур рәхмәт, шулай итеп хөрмәт итеп яратканыгыз өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Тагын очрашырга насыйп булсын. Ахни күрди мине хыял белән Тиктилер төп кайтмас язларым Ник төшкенә минем шатлыкларым Ник бетмәсен кайгы газабым Хөрмәтле тамашачылар, сер итеп кенә тапшыру Казанда Илһам Шакиров концертлар залында Татар җырына репортажын дәвам итә. Илгиз Мөхетдинов әле үзенең беренче тапкыр алтын барсынын яулады дип әйтәсем килә, шатлыклы хисләр белән уртаклашам. Илгиз, сәлам, хәерле кичләр, без сине котлыйбыз. Хәерле кичләр, бик зур рәхмәт, яусын. Рәхмәт. Беренче сынны алуы авыр булдымы Илгиз өчен? Алтын барсынын яулауы. Үзенә карата җыры да авыр иде. Менә авторларына бик зур рәхмәт. Муса Җәлил бүгенге көндә безнең бик героебыз һәм Миләүшә Хәйруллинның көйләренә инде әлбәттә. Аларга бик зур рәхмәт шул премиягә лаек булган өчен. Бик матур җыр. Әлбәттә, каушату ул теге күбрәк ничек чыгыш ясарга, чөнки җыры үзенә карата теге бик авыр җиңел дип әйтеп булмый, мин аны теге романсларга туры килә инде күбрәк. Шуның өчен каушату булды теге чыгып иҗат итеп кенә матур язсын дип. Ни өчен син шушы җырны сайладың, авыр җырны? Бу фестивальнең дәрәҗәсенә карап син шундый җырны сайларга булдыңмы бүгенге чыгышыңда? Үзенә карата шулай дип уйлыйм. Ничектер туры килгәндер бөтен нәрсә дип уйлыйм. Uyladım, şuyladım, senin hakta uyladım Ey türünde kış sayrasa bəxtime yuradım Uyladım, şul uyladım, senin hakta uyladım Ey türünde kış sayrasa bəxtime yuradım Uyladım, şul uyladım, senin hakta uyladım Ey türünde kış sayrasa bəxtime yuradım Subhanallah, менә шушы җыр белән башлыйбыз без әңгәмәне яраткан Рамазановлар гаиләсе белән, чөнки алар үзләренең тәүге алтын барс сынын бүген яуладылар. Без аларны
котлыйбыз. Хәерле кичләр, хәлләр, кәефләр. Кишләр. Тагында күтәренке кәеф, Башкортстан күз алдына килеп төште. Рәхмәт инде миңа үземә дә сезне күрү бик һәрвакыт шундый күңелемдә шатлыклар уята. Ничек инде хәзер бүләсез? Кемгә диплом булды, кемгә сын булды? Ничек була хәзер? Кайта бит инде ул. Барыбер бер җирдә тора, зан тузан сөртеп кенә торабыз. Бер көнне сиңре тутып йоклар, бер көнне мин тутып йоклармын, шуңа күрә алмашып торабыз, Аллага шөкер. Гомумән шушы дәрәҗәгә җитү, шушы татар җыры фестивалендә катнашу, шушы сыннарны яулау сезнең иҗатыгызга нинди үсеш бирә, нинди урын ала? Әлбәттә бу бәя инде. Чөнки менә бүгенге көндә без инде артистлар сентябрьдән алып 1 майга кадәр концертка гастрольгә чыгып китәбез. 15-16 кеше дип әйтик төркемдә аппаратуралар белән бөтен кайда безнең Татарстаннан, Башкортстан тамашачыларыбыз, кайда милләттәшләребез яши, концерт куябыз. Ә инде шушы хезмәтне бәяләп, менә шушы концертта дип әйтик, шушы статуэтканы, шушы сынны бирү үзенә күрә бер дәрәҗә. Рәхмәт, эшеңне бәяли белгәч инде без хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезгә бик зур рәхмәтлебез безнең өчен тавыш биргәнегез өчен, безнең белән булганыгызга. Бик зур рәхмәт. Юбилей концерты бит инде ул татар җырының. Бик теләп катнаштык. Рәхмәт бик зур оештыручыларга. Аларга да эшләрендә зур уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә, Рамазановлар. Без инде сезне шушы матур һәрвакыт ялтырап торган костюмнарыгыз, программаларыгыз белән үзегезнең концертларыгызны һәм инде әлбәттә шушы көчле дәрәҗәле проектларда катнашуларыгызны көтеп һәм теләп калабыз. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, Роза. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле дуслар, Сер-итеп кенә тапшыру үзенең эшен дәвам итә. Татар җыры фестиваленә репортажны без инде сезгә чын күңелдән бүләк итәбез. Айфара төркеме шулай ук үзләренең тәүге статуэткасын һәм дипломын яуладылар. Без сезне котлыйбыз шундый бәйрәмегез белән. Гомумән сезнең өчен, сезнең төркем өчен Татар җыры фестивале иҗатыгызда нинди урынны яулап тора? Нинди урынны ала? Бу 1, 2, 3, 4 белән саналама инде бу урын. Сезгә бу монда катнашу сезнең өчен дәрәҗәме, ул шатлыкмы, ул бәйрәмме, ул әллә инде бераз зур сынаумы? Ну безне Гөлназ чакырды, без каршы килмәдек. Гөлназны тыңладык. Гөлназ әйтте дә безгә, сезгә пара татар җырына барырга диде. Инде без бардык җыелдыкта. Вот, шул. Һәм бу сезнең беренче тапкыр катнашуыгызмы? Беренче түгел инде. Санап барган юк. Айфара төркеме өчен гомумән Татар җыры фестивалендә катнашу нинди бәя ул, нинди урын ала ул сезнең иҗатта? Татар җыры алга барсын, үссен, яшьләр яңа талантлар чыксын, күбрәк уңышлар. И сезне бәйрәм белән, сигез бар белән. Жаннарны тоям янәшә, күккә карап ялварып, көтәм кавышу. Мин килермен бәгырем сөюне дәшсә. Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Татарстанның атказган артисты, үзенең алтын барс сынын шулай ук инде үзенең тырышлыгы белән, иҗаты белән яулап алды. Хәерле кичләр, без сине котлыйбыз, Сәйдә. Хәерле кичләр, барчагызга да бик зур рәхмәт куллануларыгыз өчен. Һәм инде шушы юбилей тантанасында, Татар җыры фестиваленең юбилей тантанасында син шушысының басып тору өчен апта ул лаеклы, син моңа үз тырышлыгың белән килдең. Ә үзеңнең күңелеңдә бүген нинди хисләр тантана итә? Мин татар җырын бик зарыгып көтәм. Дулкынландым, әлбәттә, чөнки без бит инде төр тавышка җырлыйбыз. Минем җырымда бик авыр булды, җиңелләрдән түгел. Шуңа дулкынландым, ләкин тамашачыларның, җыр ахырыннан соң тамашачыларның ярдәме, поддержкасы, аларның кул чабулары миңа барыбер дә көч бирде. Син димәк үзеңнең чыгышыңнан соң әле бик үк канәгать түгелсең дип уйлыйм мин. Бик үк канәгать, ләкин бар әле кайбер җирләр, алар өстендә эшләргә кирәк. Гомумән гел эшләргә кирәк. Сәйдә, менә синең иҗатыңда иң көчле, иң шундый сине еш тәнкыйть итә торган кеше кем ул? Әтием. Әтием еш тәнкыйтьли. Ул бер тәнкыйтьләсә тәнкыйтьли инде, ул шундый сүзләр әйтеп ала. Ләкин ул дөрес тәнкыйть булырга тиеш. Мин анарга хәзер анарга тынычрак карыйм. Менә кичкенә вакытта булганда, әти
ырышса, тәнкыйтьләсә, белән инде сүз әйтсә, эй, начарак җырладың шул, кызым. Сразу җырлыйдым. Күңелең төшә идеме? Күңелем төшә иде. Хәзер инде син тыныч кабул итәсең. Алай теге төшенкелеккә бирелмисең. Беләсезме нишләп? Чөнки мин үземдә хәзер аңлыйм, әйе менә шушы җирләр дөрестән дә бик яхшы килеп чыкмады. Һәм мин инде үзем хәзер анализ ясый алам. Тәҗрибәң арта, син үсәсең һәм без сиңа шулай ук иҗатыңда уңышлар теләп калабыз. Татар җыры фестивалендә синең елда чыгышларың шундый көчле булсын, матур һәм нурлы булсын, үзең кебек Сәйдә. Амин, бик зур рәхмәт сезгә. Yüregen tolpana koşsama, dünyanın şitlegen tarsına, uluze ayırmışmak şekip pas yoluna. Unuttum yaşavın vaksarın, min bilem bu jirde sin barın, min seni görmişe bir koşan bir koya yukalmam. Хөрмәтле тамашачылар, сер итеп кенә тапшыру дәвам итә үзенең эшен. Татар җыры фестивалендә Зөлфәт Хаким һәм Динә Гарипова үзләренең бик эксклюзив номерларын бүләк иттеләр. Һәм инде Зөлфәт абый сезгә шундый сорау бирәскә, беренчедән бу образны аңлатып китсәгез иде. Бу образны миңа ничек дип әйтим? Кызлар тәкъдим иттеләр, шулай чыкты. Мин шуңа күрә шулай чыгарга булдым һәм ялгышмадым буган минем пляж күренмәй. Күз төбендәге теге була бит теге капчыклар. Алар күренмәй. Һәм күп нәрсә күренмәй бу образда. Хәтта курсак та күренмәй. Ә сезгә комфорт булдымы соң менә шушы үзегезнең инде комплексларыгызны каплап чыгу, ул сезгә комфортмы әллә инде ничек? Комплекс, мин шаярып әйттем инде, комплекс дип нәрсә, кеше ничек бар шулай инде, мин ул якта минем комплекслар юк. Мин бик булай комплекслы кеше үзем. Әмма үземнең кыяфәтем өчен алай комплекс юк. Аны шундый булгач нишлисең инде. Мин шаярып әйттем бит теге. Миңа нәрсә, ул комфортны түгелме, мин бит бер җырга гына чыктым. Быел мин икенче яңа җыр әзерләргә җитә алмадым. Элекләрен җырлыйсы килмәде нишләптер. Чөнки хәзер инде буын башка, тамашачының, тыңлаучының зәвыгы башка. Мин Динә Гариповага багышлап җыр язган идем. Җырчы кызга дип атала. Динә аны бик ошатты, бик яратты. Без аны дуэт белән башкардык. Ул асылда өлкән яшьтәге кешенең фәрештә белән әңгәмәсе. Ул диалог формасында башкарыла. Рок стилендә инде, рок баллада стилендә. Менә комплекс дигәннән мин ул җырны язганда Динә яратыр микән, Динә ошатыр микән дип шул хәтле борчылдым. Чөнки ул минем өчен бик зур җырчы. Мин бит инде автор башкаручы, а ул зур җырчы. Мин әлбәттә мин теге шигырьне дә яхшы яза алам, ансында шик юк. Әмма мин әйтәм, менә мин кин уйлап чыгаргач инде, мәйтәм шатыр микән, яратыр микән. Мин аны бит әле тыңлатырга гитара белән генә җырлап җибәрдем. Хәтта шул формада Динә бик яратты, бик ошатты. Рәхмәтләр әйтеп. Bunları Мәскәүдә аранжировкалар ясадык без ул җырга. Шулай итеп башкардык без аны. Динәне бик яратам, мин чыннан да фәрештә ул. Тагын татар эстрадасында кемнән сез хөрмәт итәсез? Хатын-кыз җырчылардан. Әйдә, мин башкаларны мин хәзер Динәдә генә тукталыйм әле, чөнки хәзер берсен әйтеп икенчесен әйтмәсәң үпкәләүләре ихтимал. Бар инде алар, менә яшь җырчылар, җырчы кызлар, егетләр дә бик шәп җырчылар бар. Мин бик яратам. Гомер берәү генә, син дә берәү. Ике түгел җирдә туктамый идем. Миңа сине бик кирәк, түзем булсын, минем өчен ярак. Хасан зур рәхмәт, мин сезне яратам. Ура! Җир җиләкләре пешкән чак. Туган як, ашыган каенлыкка. Туган як,
Хөрмәтле тамашачылар, әле шулай ук бик эксклюзив, үзенчәлекле номер булды Татар җыры фестивалендә. Трио булып чыктылар безнең талантлы кызларыбыз. Эльмира Калимуллина, Дина Гарипова һәм Виктория Барс. Үзем дә менә гафу итегез, беренче тапкыр ишетәм бу җырчы турында. Кызлар, гомумән шушы җырның авторы бүгенге көндә. Бер өлешнең авторы әйе. Гомумән бу трионы барлыкка китерү һәм Татар җыры сәхнәсендә бүләк итү идеясе кемнеке булды? Бу идея Барс Медиа компаниясының булды һәм без бик шат. Шундый трио булгач, безнең беренче тапкыр ул Сәйдә Мөхәммәтҗанова белән булды. Ә менә хәзер инде икенче төрле рәвештә яңалык белән кертелгән. Виктория Барс тагын бер бәләкәй генә өлешен язган һәм без менә шундый төркемдә триода хәзер чыгыш ясадык. Ничек булды, Дина, сезнең хисләр, кичерешләр бу триода чыгыш ясау? Мин бик шат. Шундый, такие у нас хорошие җырчылар. Вика да аңласын. Это я понимаю. Вика, сез нәрсә җырлаганыгызны аңлап җырладыгызмы бүген? Бөтенесен аңладым. Все поняла? Юк. Юк? Мин татарча Нәрсә белмим, белмим, да. Я пою на русском вообще языке, и это было такое спонтанное у нас соединение, но мне очень радостно быть в этом трио и петь. Все-таки это тоже мой родной язык, к сожалению, я его не очень знаю, но многое понимаю. И мне было очень радостно быть рядом с такими потрясающими, великолепными артистками нашей любимой республики. Безгә рәхмәт, кызлар, булганыгыз өчен. Әлбәттә, безнең Дина Гарипова һәм Эльмира Калимуллина алар шулай ук безнең Россия күләмендә узылган бик көчле конкурсларда Голос проектында җиңгән кызларыбыз. Виктория, мин сезгә үземнән нәрсә әйтергә, рәхмәт сезгә. Сөйләшмәсәгез дә иркен татар телендә җырлауыгыз ул бик зур адым. Сез татар телен үстерүгә шулай ук үз өлешегезне кертәсездер дигән фикердә мин. Шуңа күрә, кызлар, барыгызга да рәхмәт. Афәрин, татар җыры мең яшә! Саклап калар тугры юлдаш безнең татар җыры. Юлдаш чакта юлдаш булыр, михнәтләрдән саклап калар тугры юлдаш безнең татар җыры. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге мизгелләрдә Татар җыры фестиваленең 25 яшьлек юбилей тантанасыннан минем сертификат тапшыруның беренче бүлеге тамам. Төгәл бер атнада мин сезне зур түземсезлек белән Роза Хайруллина көтеп калам, дусларым. Сезне тагы да матуррак, күңеллерәк мизгелләр сертификат тапшыруында һәр вакыт каршы алырга әзер. Әлегә сау-сәламәт булыгыз. Имин матур тормышлар сезгә.